Район мәдәният йорты спорт залында без тарихта Излибез фестивалендә катнашучылар күргәзмә әзерләгән иде. Милли ризыклар, үлән шәйләре, буыннан буынга күчеп баручы кадерле ядкарлар, шигелгән сүлгеләр, мендәр тышлары, тәрәзә пәрдәләре, нәсел шәҗәрәләре, фотоальбомнар һәм тагын бик күп экспонатлар тәкъдим итте катнашучылар. Казаннан килгән мәртәбәле кунаклар һәр гаиләнең күргәзмәсен зур кызыксыну белән карады. Сарман районыннан Сираевлар гаиләсе мондый бәйгедә беренче тапкыр катнаша икән. Әлеге конкурста без беренче тапкыр катнашуыбыз, әле моңа кадәр әле бер тапкырда гаилә белән катнашкан юк иде мондый конкурсларда. Безгә шулай тәкъдим иттеләр дә, инде без катнашып карарга булдык. Бөгелмә шәһәре Мазнакай районын берләштерүче Гәрәйшә нәселе вәкилләре дә килгән фестивальгә. Безнең Гәрәйшә хәзрәтнең шәҗәрәсе Бөгелмә шәһәренә һәм инде ул тоташа Мазнакай районына. Безнең нәселебез бик уңган, булган, ишле. Безнең шәҗәрәдә катнашу өчен шундый мөмкинлекләр бар. Чөнки безнең нәселдә шып-шын тарихчылар, шәҗәрә төзүчеләр бар. Районыбыздан Дусай авылыннан Шакировлар гаиләсе яклады. Бүгенге көнгә әзерләндек. Менә 10 чагылдырылган шәҗәрәбез. Үз эченә Рәҗәп бабабызның шәҗәрәсе. Ныклы әзерлек белән әзерләндек. Алла бирсә инде җиңәргә дигән үмитләребез бар. Фестивальне район башлыгы Альберт Хуҗин ачты һәм бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләде. Без инде булган традицияларны һәрберсен нинди генә милләттән булуына карамастан, аларны зурлап, аларны бергәләп үткәреп, шундый матур бәйрәмнәр үткәрергә тырышабыз. Һәм инде бу һичшиксез безгә зур тәҗрибә булачак. Жюри рәисе, Татарстан Республикасы архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Габдрахманова фестивальнең быел 5нче тапкыр оештырылуын билгеләп үтте. Бу юбилейга без бик зур уңышлар белән килдек. 5 ел башланган кичкенә генә бер авылдан, бер кичкенә генә семьялардан башланган бик зур бәйрәмгә әйләнде. Бүген монда бу зонада безнең районнар бик эшле әзерләнгәннәр. Бик шатландыра, балалар бик. Бәйгедә конкурсантлар гаилә визиткасын тәкъдим итте. 8 район вәкилләре нәселләрнең тарихы, шәҗәрәсе, күренекле кешеләре белән таныштырды, җир бөюгә осталыгын күрсәтте, уңышлары турында сөйләде. Бәйгедә Ютазы районыннан Абдурахмановлар гаиләсе җиңү яулады. Райондашларыбыз Шакировлар гаиләсе 2нче урынны алды. Лениногорск районыннан Камалтдиновлар 3нче урынга лаек булды. Фестивальдә катнашкан һәр гаиләгә дипломнар тапшырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.